Кешенин организмына таасир этүүчү башка факторлор да бар. Оо ризык, йыгынтысы булырга мүмкүн. Башка индир препарат, аппараттар булырга мүмкүн. Мына шулар нәтижесинде алданып, өзүңнү мен ах, миндә энергия ташып тура деп уйлап буламы? Анды ялгышлар буламы? Әлбәттә, анды ялгышлар булырга мөмкин. Ул шундый хәзерге моментта ярдәм итә торган ачкычлар дип әйтик инде. Алар безгә тиз генә энергияны алып, аны эшкә җиктереп, дәвам итеп, үзенең эшен дәвам итергә ярдәм итәләр. Әмма инде аларда озак итеп торып булмый. Беренче чиратта база булырга тиеш. База бу инде йокы, дөрес итеп туклану, ашау, эшләү, эчү режимы. Шуларны булдырып, үзеңә шундый бер база булдырып, нигез булдырырга кирәк. Ә инде өстән миңа энергия бирә торган нидер рәхәтлекләр, алар әлбәттә бик кирәк. Димәк, нәрсә генә дисәк тә, әйбәт фундамент нигез булуы мөһим. Әлбәттә, әлбәттә. Барыбыз да үзебездән тора. Беренче чиратта үзебезгә шундый якын дус булырга, үзебезгә яратып карарга кирәк. Үзеңне бик яратып, үзеңне кулдаттырга кирәк. Рәхмәт.